Сәлем қадірлі достар, исәнмесез, хөрмәтле иҗат сөюче тамашачыларыбыз. Гадәти рәвештә йолдызлык мизгелләре тапшыруы сезне шимбә көнне телеэкраннар каршында җыя. Урамда яз, алмагачлар, шомырт агачлары хуш исләр тарата. Безнең дә күңелдә яхшы кайфләр һәм нәкъ шул кайфләр белән без бүген тапшыруыбызны башлап җибәрәбез. Хөрмәтле тамашачылар, язның ахыргы айы берничә атнадан җәй килеп җитә. Ә Созвездие йолдызлык фестивале, юбилей 20нче фестивале әле һаман тамамланмады. 3 зональ этапта катнашучы 12 муниципаль район йолдызлык сәхнәсенә үз чыгышларын көтеп торалар. Түземсезлек белән көтеп торалар. Һәм бүгенге тапшыруда безнең төп героебыз буларак шул бер зональ этапта катнашучы төркемнең җитәкчесе. Әйтергә кирәк, дуслар, импульс бию төркеме үзенең биюгә карата мәхәббәтләрен һәрбер хәрәкәтендә күрсәтергә тырыша. Әйдәгез, вакытны озакка сузмыйча, төркемнең җитәкчесе Габдрахманова Лиана Илдусовна белән якыннан танышыйк. Лиана Илдусовна, хәерле көн, исәнмесез? Исәнмесез. Лиана Илдусовна, менә сөйләп җибәрегез әле. Сез биюгә ничек килдегез? Төркемне ничек оештырдыгыз? Биюгә карата мәхәббәт каян килде сезгә? Беренчедән, һәрбер кыз бала кебек мин биергә теләйдем һәм әни мине биюгә җитәкләп китерде. Мин үземне сәхнәдә бик рәхәт хис иттем һәм бу юлны алдагы үсеш өчен сайлап алдым. Мин сәнгать институтына укырга кердем, тамамладым аны һәм мине Мәскәү циркына чакырдылар. Анда мин цирк балетында бийдем. Берничә ел үткәч, тормыш шартлары мине кире өйгә кайтардылар, яраткан яшел зәнемә. Мин бер туган энем импульс бию төркемен оештырган икәнен белдем һәм аңа кушылып без бергә эшли башладык. Хәзерге көндә бу зур һәм нык оешкан төркем. Сез әйтәсез, төркем зур дисез, сезнең төркемегездә күпме бала катнаша? Төркемдә 100дән артык кеше. 3 яшьтән алып 18 яшькә кадәр. Ә менә 3 яшьлек балалар белән шөгыльләнүе читен түгелме, авыр түгелме? Алар бит әле бик кечкенә, бер нәрсә дә аңламыйлар. Но с ними мы играем. Алар белән без уйныйбыз. Чөнки бию ул иҗатта, театрлаштыруда. Шуңа күрә без уеннан, күнекмәләрдән башлыйбыз. Барсында уен формасына әйләндерәбез. Ә менә сез Созвездие йолдызлык фестиваленә кайчан килдегез? Беренче чыгышыгызны хәтерлисезме? Ничегрәк булды ул? Изначально Созвездие йолдызлыкка без очраклы рәвештә килеп эләктек. Безгә Ксюи институтына бу чарада катнашырга тәкъдим иттеләр. Һәм мин студентларны алдым. Без беренче тапкыр үсеп җиткән балалар белән катнаштык һәм бер номер күрсәттек. Чөнки 2 номер кирәк икәнен без белмәдек тә. Шул кадәр яулап алды безне бу иҗат. Без бүтән төркемнәрне күрдек. Без фестивальләрнең нинди була алганын күрдек. Бүтән балалар белән таныштык. Янып киттек бу фестиваль белән. Һәм 2006 елда без бу конкурска тулысынча әзерләнеп килдек һәм 2 группада чыгыш ясадык. Ой, люли, люли, ой, люли, люли. А ты ног мою
кына карагыз, дуслар. 100дән артык бала катнаша бер төркемдә. Бер җитәкче алар белән көн-төне эшләй. Әлбәттә, һәрбер фестивальгә әзерләгән чакта ул бик күп көч кирәк. Бик күп идеялар һәм инде иң мөһиме балаларга карата мәхәббәт. Менә Лена Илдусовна, сез дә сөйләп китегез әле, сез нинди юнәлештә эшлисез, нинди биюләр куясыз? Алар өчен әлбәттә куян идеялар аласыз, һәм инде ул бит биюләр, ул бит хәрәкәт кенә түгел, ул костюмнар да, ул бүтән фонограммаларда, менә шул юнәлештә эш ничек бара? Гомумән, үз идеяларымны мин музыкадан алам. Музыка мине һәр вакыт илһамландыра. Музыка миңа ошый икән, идеялар, сүрәтләр, образлар үзләре барлыкка киләләр. Бик күп нәрсәне балалар үзләре миңа тәкъдим итәләр. Мин биюне кую алдыннан башта музыканы балаларга тыңлатам. Бәлки балаларның үз фикерләре барлыкка килер. Кемдер бөтенләй икенче яктан музыканы күрә. Бергәләп без бер фикергә киләбез һәм бик яхшы, оригинал идеялар, биюләр барлыкка килә. Күбесенчә без халык стилендә эшлибез. Бәлки ул мин халык биюендә үскәнгәдер, бәлки миңа якын булганга микән. Мин үзем бик характерлы артист. Шуңа күрә характерлы биюләр яратам. Биюдә сюжет булуын телим, дәртле, күңелле булырга тиеш алар. Шулай ук халык стилизациясендә эшлибез. Кайчакта классиканы да алабыз. Чөнки төрле юнәлештә үсәргә кирәк, тормышта барсында кулланырга кирәк. Народный хореографический коллектив «Импульс». Менә һәрбер биюгә
костюмнар керек. Шулай бит сездә 100дән артык бала. Созвездиедә сез кече номинациядә, бию номинациясендә кече группаны да чыгарасыз, урта группаны да чыгарасыз. Аларга костюмнар ничек тегәсез? Сез кем тегәне, кем булыша сезгә? У нас есть прекрасная Бездә бик родительница. яхшы ана бар. Әдерсрәге дәвәни, аныңныгы 4 яшьтә безнең төркемгә килде. В коллектив. Быел ул инде Ешкаралада хореография көллиятенә укырга керде. Мин аның өчен бик шат, горурланам аның белән. Она умничка, это Ул Александра Шишкина. Вот. И ее бабушка... Менә аның дәвәнисе күп еллар дәвамында, 15 ел дәвамында костюмнар тегә. помогает Костюмнарны минем белән уйлап чыгара, шиүләр дә ясый. вышивки, вырезки, Әти-әниләр дә бик ярдәм итәләр. помогает. Шигүләрне, матур ташларны костюмнарга клейләргә булышалар. Всякие ажурчики. Чыннан да аларның ярдәме бик зур. Димәк, менә һәрбер костюм ул сезнең бердәм эшегез. Шулай бит, әти-әниләр, әби-бабайлар сезнең белән бергә эшлиләр. Бу чыннан да бик яхшы дуслар, бик күңелле, чөнки төркемдә бер импульс төркеме, ул бер зур гаиләгә әйләнә. Ә менә Леонель дусына, сез Яшел Үзән шәһәрендә 3 бик нык төркемнәрнең берсе, шулай бит. Менә ничек яшисез сез? Теге көнләшү хисләре бармы? Яисә сез инде дус тату яшисезме? Нәрсә дип әйтә аласыз? Нет, мы очень... Без бик тату яшибез. Безнең кайбер балалар бер класста укыйлар. Алар үзара дуслашып, бергәләп урамга чыгалар, аралашалар. Без бер конкурсларда катнашабыз. Кайчак бергә төрле чаралар, концертлар оештырабыз. Еллар дәвамында балаларның дуслыгы ныгая бара. Алар бер-берсен кайгыртып яшиләр, бергә булырга тырышалар. Peste dealuri, peste voi, duce vântul hora noastră. Șaptă plină de văpăi, revorsată peste sări. Șai-la-la-la, și zvorul, șai-la-la-la, duce dorul dans de foc al iubirii joc, e hora din Moldova. Când o iubești, te răsfață, când o mârtești, îți dă viață toți cu foc, se avântă în joc, e cu noroc.
Белгәнемчә, хөрмәтле тамашачылар, импульс, яшел үзәннең импульс бөю төркеме әле зонал этапта катнашмаган 12 муниципаль район списогына керә. Шул исәптән сорау туа. Самоизоляция вакытында төркем ничек әзерләнде? Аларның көчләре әле бармы? Һәм инде менә Алла бирсә, киләчәк зонал этапта алар нинди биюләр белән жюри әгъзаларын шаккаттырырга телиләр микән? Әйдәгез, шуның турында белешик. Ну, в период самоизоляции, конечно, заниматься очень сложно, но мы стараемся. Ләкин без тырышабыз. Без биремнәр җибәрергә, дәресләр, видео дәресләр күрсәтергә тырышабыз. Шулай ук без онлайн рәвештә шөгыльләнергә дә тырышабыз. Әлбәттә, барысы да килеп чыкмаган очраклар да бар. Чөнки син балага килеп, аңа аңлата алмыйсың. Күрсәтеп, ул сине тоярлык итеп күзәтә алмыйсың. Тик шулай да тренировкалар ясыйбыз. Бала созвездие йолдызлыкка әзер булсын дип. Һәм быел без әлбәттә әзер. Үзебезне лаеклы итеп күрсәтергә, күрсәтә алуыбызга без ышанабыз. Без 2 номер әзерләдек. Бу диңгез буенда дигән татар биюе һәм хәрби тематикада отряд Ковпака биюе. Сезгә барыгызга да ошар дип өметләнәм. Que fais-tu si ennuyé? Ni pour moi c'est l'époque rêvée. Saut en arrière dans le passé jusqu'à l'époque du swing. Pas de rock, pas de yé-yé, ni classique, laisse-moi danser. Ma musique est préférée. Vive l'époque du swing. Voici l'époque du swing. Vive l'époque du swing. Pas grandi dans ces années, c'est pour ça qu'on est blasé. Plonge-toi dans ta pensée. Voici l'époque du swing. Pas de rock, pas de yé-yé, ni classique, laisse-moi danser. Ma musique est préférée. Vive l'époque du swing. Mélodies qui font chanter, le rythme qui fait bouger. Miller, Goodman, Alien Soul sont prêts. Chattanooga in the mood. Sing, sing, moonlight serenade. Tous les big bands sont prêts à jouer. Pas grandi dans ces années, c'est pour ça qu'on est blasé. Plonge-toi dans ta pensée. Voici l'époque du swing. Pas de rock, pas de yé-yé, ni classique, laisse-moi danser. Ma musique est préférée. Vive l'époque du swing. Voici l'époque du swing. Vive l'époque du swing. Mélodies qui font chanter, le rythme qui fait bouger. Miller, Goodman, Alien Soul sont prêts. Chattanooga in the mood. Sing, sing, moonlight serenade. Tous les big bands sont prêts à jouer. Voici l'époque du swing. Гадәти сорау, хөрмәтле тамашачылар, ул әлбәттә Йолдызлык мизгелләре, Йолдызлык фестивале белән бәйле булган иң якты мизгел. Һәм Лиана Илдусовнага да мин нәкъ шул сорауны бирәчәкмен хәзер. Лиана Илдусовна, менә сөйләп бирегез, созвездие Йолдызлык белән бәйле иң якты мизгелләрегез бар идеме? Истә булса сөйләп бирегез әле алар турында.
Да, конечно, Әйе, такие әлбәттә, моменты андай были. мизгелләр Я бар иде, спокойно һәм скажу, берсен мин гомерем буена искә калдырачакмын. Ул минем өчен зур тәҗрибә дә булды. 2007 елда, 2006-дамы, мин хәзер төгәл искә төшереп әйтә алмыйм сезгә. Мин убырлылар биюген Не знаю куйдым. политику, созвездие, Ул не вакытта знаю созвездие йолдызлык абсолютно стилен хореограф. белмичә, Я себя мин искала. яшь хореограф буларак үземне эзләдем. Чтобы мной Яңалык сделать кертергә интересное, тырыштым. на что Моңа жюри жюри было бик очень тискәре карады. бурно. Рәйлә Мөхәммәтхановна әле дә шуны искә төшереп, ничек синең башыңда мондай уй барлыкка килә алды дип әйтә. Но теперь Ләкин хәзер созвездие йолдызлыкның юнәлешен белеп, тәҗрибә туплап, без чыннан да балаларга, халыкка, җәмгыятькә кирәкле биюләрне куярга тырышабыз. Чыннан да менә шулай итеп, хәтта җитәкчеләр дә созвездие йолдызлык фестивалендә катнашып, үзләре өчен дәресләр алалар. Һәм инде менә шул якты мизгелне искә төшереп, хәзер сәхнәдә чыгыш ясаганыгызны искә төшерегез әле. самый, наверное, Иң такой дулкынландыргыч, иң трогательный, самый күңелле такой минемчә прям мизгел момент ул был. Это, конечно, әлбәттә в том узган году, елда иде. когда Безнең бәләкәчләр Уникста 3нче урын алдылар. Зурлары пирамидада 1нче урын алдылар. Җыладык барыбыз да. Әти-әниләр дә, тегүчеләр дә. И я Мин сама үзем дә очень бик нык рада җыладым, от радости, шатлыктан конечно же, әлбәттә. потому что Чөнки күп еллар эшләп, шундый зур бәхеткә ирешү безнең өчен чыннан да бу бәхет. Безнең булдыра алганыбыз ул бәхет, һәм без алга таба тырышачакбыз. Без сезне әлбәттә котлыйбыз. Сез инде менә созвездие йолдызлык фестивалендә 15 ел, дуслар, 15 ел дәвамында сезнең кечкенә генә юбилей, шулай ук безнең белән бергә Импульс төркеме фестивальдә катнаша, ел саен катнаша, гел-гел уңышларга ирешмәсә дә, алар кулларын төшерми. Шуңа күрә һәрбер җиңүләре алар өчен ул алтын кебек. Леонель Дусовна, менә бүгенге көндә сез инде берничә буын укучылар чыгарганыгыздыр. Алар бүгенге көндә ни эшли? Сезгә ошарга теләп шулай ук бию юлы буенча бардылармы, киттеләрме? Яисә бүтән тормыш юлы сайладылармы? Да, у меня очень много Әйе, выпускниц. чыгарылган Одна кызлар из миндә первых, она шактый. сейчас Шуларның берсе хәзер Удмуртияның Италмаз дәүләт ансамблендә бии. Также у меня Шулай ук миндә әйтеп үткәнемчә, Александра Шишкина Ешкар-Олада хореография училищесында укый. Бер кызым Казан дәүләт сәнгать институтына режиссерлыкка укырга кирде. Аның барысы да уңышлы булачак дип өметләнәм. Малайлар әлбәттә армияга киттеләр. 2 малаем минем, менә. Бүтәннәре бераз төрле юллар сайладылар. Мин барысына уңышлар телим һәм инде аларның барысы да килеп чыгар дип ышанам. Леонель Дусовна, без дә сезгә чын күңелдән тик уңышларын телибез. Чыннан да менә созвездие йолдызлыкта, созвездие йолдызлык фестивалендә җанын, тәнен биреп эшләүче җитәкчеләр булган чакта фестиваль мәңге чәчәк атачак. На Ивана на купола красная девица гадала, где мой милый ненаглядный, где ты, моя? Закрывай калитку тихонько, ночью праздник да какой. Слышишь песен голос звонкий, над
Сезгә бик рәхмәтле. Тапшыруыбызда катнашканыгыз өчен мең рәхмәт сезгә. Һәм инде сезне дә без чын күңелдән Сезгә чын күңелдән уңышлар телибез. Киләчәк зональ этапта, Алла бирсә, узачак зональ этапта без сезгә уңышлар телибез һәм инде күрешкәнгә кадәр дип әйтеп калабыз. Хөрмәтле тамашачылар, менә шулай итеп без тапшыруыбызны тәмамлыйбыз. Һәм сезне бер атнадан телекраннар каршында көтеп калабыз. Исән-имин булыгыз, сау-сәламәт булыгыз. Очрашканга кадәр.